Алдагы матур котлау сәламе ерак Мәскәү шәһәренә аша. Бүген үзенең күркәм туган көнен Урта Терешка авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Руфия Хаким кызы Арифуллина каршылый. Шушы күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны Тольятти шәһәреннән кызы Регина, оныгы Эминчик котлыйлар. Язмыш сылтавы. Шулай дип башлап китим әле мин сынык канатын ялгыз, бар көчен куеп каккан газиз әнием хакында язмамны. Күп балалы гаиләдә иң төпчеге булып туган газизыбыз бала чагын хезмәттә уздыра. Чыныккан авыл баласы кияүгә чыккачта сыны атмый. Әткәемнең ярты йөрәге булып, гаиләбезнең җылы учагы булып яши ул. Мине бердән-бер кызларын алар мәхәббәттә тәрбияләргә тырыштылар. Барысы да әйбәт кенә барганда әткәебез авырап үлеп китә. Әниемә сынып, сыгылып яшәргә вакыт калмый. Мине укытырга, аннары олы тормыш юлына чыгарырга борчулары алдында күп туа. Барысын да булдырды ул. Гомере буе авылыбызның хастаханәсендә пешекче булып эшләде. Оешма таркалгач, соңгы елларда Мәскәүгә китеп эшләргә мәҗбүр була. Зур шәһәрдә дә ул югалып калмады. Бүгенге көндә ул инде хәрби госпитальдә баш пешекче булып хезмәт итә. Үз эшендә булдыклы, тырыш җитәкче. Аны барысы да яратып хөрмәт итәләр. Әнием алдында мин мәңге бурычлы икәнемне белеп яшим. Сөекле оныгы Эмине өчен дә ул җанын да кызганмый. Кайвакыт үзем дә көнләшеп куям. Аны артыграк яратасың әле дим. Тик балаңның баласы балдан да татлырак дигән әйтем искә төшеп, әнием өчен шатланып куям. Кадерлем минем, бүген синең туган көнең. Еракларда булсаң да күңелебез белән без синең янәшәңдә. Бәйрәмеңдә сиңа саулык, исәнлек, балалар бәхете телибез. Юлларыңда бәла-казалар бүтән очрамасын. Эшеңдә җиңеллек, уңышлар насыйп булсын. Әнкәйләрнең кадерләрен белик, исән-имин булган чакларда. Рәхмәт сүзен ешрак әйтеп кенә язсын иде сөеп кышарга. Әнкәебез, синең туган көнгә телик әле олы бәхетләр. Исәнлегең һич тә какшамасын, алда көтсен якты өметләр. Туган көнең бүген газизыбыз. Сиңа ничә яшьтер дип әйтәләр. Әллә инде әйтүчеләр моңа ышанырбыз дип көтәләр. Әниебез һаман 20дә төсле булып безгә тоела. Тик гомернең урталары җитеп, әкрен генә чәчләр кыела. Борчылма син, бер кайчан да ялгыз калдырмабыз сине тормышта. Балаларың рәхмәт белән бергә хөрмәт итә сине язмышта. Хөрмәтле Руфия Хакимовна, бар изге теләкләргә дә без гаиләбез белән кушылабыз. Бүләккә матур җыр юллыйбыз, кабул итеп алыгыз. Синең туган көнең бераз әйләнгәндер башыңда. Бәйрәм өстәлләре әзерләнгән инде, балаларың тора каршыңда. Ни бүләк итсәк тә, ни теләсәк тә аз, сиңа сәламәтлек байлыкны. Dünya məşəqqətin, uçraşabız birgə bik sirək. Həllərin işik biyib, deyib sırağanşı, bir күреші бұтыру керек. Ни бүләк итсәк тә, ни теләсәк тә аз, сиңа сәламәтлек байлыкны. Шушы дөньядағы бөтен бүләкләргә лайыклы.
Сине